Yok, sen нәрсе инде? Не бит, оларны юл бітіріп болмай. Нинди шампунь дейсің? Yok, олар бит мене. Бітмей олар, бітмей достым. Тоқталі. Білмейміз, білеміз, достлар, сәлем. Мен панда достым білен сөйлешіп, сізні көрмешеде тұрам екен бейт. Мен Халимович болам. Міне мен жер жүзіндегі бүттін хайван өсімліктің тілін аңлайм. Алар білен сөйлеше білем. Міне қазірде Қытайның өзінен панда достым шалтыратып ята. Ол меңа былай дей. Менде тәнімдегі қора топларны нинди шампунь білен юып бітірем екен дей. Достлар, шуны да аңлап бит панда достым. Ол қора топлар алар бит юылмай, алар пандаға бик керек. Не үшін керек екенін видеоны қарағаш аңларсыз. Бу панда. Ул тышкы кыяфәте белән аюга, аклы каралы төсе белән янутка охшаган. Галимнәр аны аюлар гаиләсенә кертә. Аклы каралы булуы пандага кыргый табигать шартларына җайлашырга булыша. Беренчедән, ул аның өчен шәп маскировка. Панданың кара йоны агачлар арасында һәм җирдә, ак йоны кар өстендә күренми. Икенчедән, панданың кара колаклары йырткычларны куркыта, күзләре тирәсендәге шаян кара таплар пандаларга бер-берсен танырга ярдәм итә. Бу таплар үзенчәлекле, бер пандадагы таплар икенче хайванда кабатланмый. Панда сүзе Кытай теленнән песи аю дигәнне аңлата. Панданың күз карасы песинеке кебек вертикаль һәм тар. Мондый күзләр пандага төнлә дә яхшы күрергә ярдәм итә. Кыргый табигатьтә панданы үзәк Кытайның таулы урыннарында очратырга мөмкин. Ул дымлы һәм салкынча урманнарда яши. Күбрәк бамбук белән туклана. Бамбукта токлыклы матдәләр бик аз. Шуңа күрә тамагын туйдыру өчен пандага бу үләнне бик күп итеп ашарга кирәк. Панда көненә 38 килограмм бамбук ашап бетерә ала. Ул бу үсемлекне шул кадәр ярата ки, аның хәтта тән әгъзалары да аны ашауга җайлаштырылган. Мәсәлән, киң һәм яссы урт тешләре бамбукны тешләп алу өчен бик уңайлы. Матур итеп кабарып торган яңаклары иң каты сабакларны чәйнәү өчен менә дигән. Тагын панданың ялган баш бармагы бар. Әнә, ул 6нчы бармак булып күренеп тора. Чынлыкта бу бармак түгел, бамбукны тоту өчен җайлаштырылган махсус сөяк. Туклыклы ризык ашамагач, панда күп итеп май катламы җыя алмый. Шуңа күрә башка аюлар кебек кыш көне йокыга да талмый. Эшләре куыш булган бүрәнәләрдә, киселгән агач төпләрендә оя кыра. Без күбрәк ял итеп йоклап яткан пандаларны күрергә күнеккән. Чынлыкта бу хайваннар бик хәрәкәтчән, алар бик яхшы йөзә, оста итеп агачларга да үрмәли. Әни панда гадәттә бер бала таба. Нәни панда туганда бик кечкенә, банан зурлыгында гына була. Авырлыгы 180 граммнан артмый. Бер атнадан аның тәне аклы каралы йон белән каплана. Ул әкренләп күзләрен ача. Инде 1 елдан 45 килограммга җитә. Менә зур панданың авырлыгы 150 килограмм. Пандалар кыргый табигатьтә 20 ел, кешеләр карамагында 30 ел яши. Дөньяда пандалар күп түгел, бары 2000 генә. Шуңа күрә аларны аулау тыела. Дуслар, өстәвенә панда бөтен дөнья кыргый табигать фондының һәм Кытайның символы. Әле шул Кытай дигәннән безнең дустыбыз панданы алтын тәңкәләргә төшерәләр анда. Дуслар, карагыз әле минем үземә. Үземнең халкым яхшы, үзем акыллы, үзем матур, үзем шибәр. Мине дә берәр илнең тәңкәсенә төшермәсләр микән?